Әйе, вағалейкум ассалам. Самир. Рахмет. Исәнмесез. Хөрмәтле тамашачылар, җанлы сәләт. Сезгә дә ассаламу алейкум. Без сезне сәламлыйбыз. Исәнмесез. Җанлы сәләт, икенче чыгарылыш. Без башлыйбыз. Әйе, алкышлар. Сәнмесез, җанлы сәләт, икенче чыгарылыш. Без сезне янәдән сәламлыйбыз. Исегезгә төшерәм, без хәзер изге Биләр җирендә, кыр уртасында һәм безнең чатыр нәкъ менә шул Биләр җирлегендә форумның территориясендә. Һәм инде дуслар, безгә мин иштәм ниндер иштәсезме, телефонга ниндер хат килде, хәзер тизгенә карап алабыз. Әйе, дуслар, монда безнең яңалыклар килде. Дөресен генә әйткәндә, яңалыклар менә бер көн эчендә бик күп кенә җыелды һәм шуңа күрә әйдәгез әле мин аларны сезгә хәзер тиз генә укып чыгам. Димәк, кичә, дуслар, Биләрдә кызу дип аталган юмор кичәсе узды һәм анда Алмаз хан аланы җиңү яулады. Калган аланнарның да чыгышлары, мемлары, җырлары, видеороликлары да бик шәп булды. Мәндә ләкин Алмаз хан җиңүчеләр, аларны без котлыйбыз һәм әлеге чарада булган берничә кызыклы мемны да сезнең белән әйдәгез карап китик әле. Менә экранда сез аны күрә аласыз, үзенең алаңында һәм башка алан янында. Безнең халык Акнаски Биләр форумында менә 0,001 секундтан соң, әйе, дуслар, без кырда, әлбәттә, аны аңларга кирәк. Бу инде сәләт кафесі белән бәйле мем. Тагын булачакмы безнең мемнар? Әйе, тагын бер мемны сез карый аласыз һәм укый аласыз, әлбәттә, моңсу шундый мем һәм шәм ясау, фэшн дизайн дәресләргә бүленгәндә. Шуннан да, дуслар, безнең бик шундый кызыклы уку-укыту программасында кайвакыт менә сәл кешеләр белмиләр кайсы мастер-класска барырга, чөнки алар барысы да бик кызыклы һәм барысында барасы килә балаларның. Яңалыкларны дәвам итәбез, шулай ук форумга кунаклар килү дәвам итә. Шуннан да кичә безнең студиябызга керде чыкты рубрикасына бер бака малай килгән иде һәм әйдәгез әле шуны карыйк. Бака караган чыгыгыз. Качты ул? Җанлы ягына. Әйе, тиз генә керде чыкты бака безнең студиябызга. Шундый кунаклар да булгалый безнең җанлы сәләт студиясында. Шулай ук форумда шәп матраслар гына түгел, яңа мендәрләр дә бирделәр. Әйдәгез әле шулай ук
Аларның кичә матрасларны күрдек, бүген мендәрләрне күрдек. Шуннан да монда бик комфорт йокларга. Алга таба барабыз, биләрдә яңа мода, суык булу сәбәпле сәлкешләр кепканы менә шулай киеп, куртка белән бергә киергә башладылар. Шуннан да беренче көн аеруча бик салкын иде. Һәм кайбер сәлкешләр менә шундый яңа мода кертте. Шулай итеп кичке чарада утырган. Алга таба барабыз, тагын бер хәбәр. Бүген стритбол буенча чемпионат булды. Һәм анда җиңүче булып Аттила Аланы танылды. Без аларны котлыйбыз. Әйе, алкышлар. Аттила Аланы стритболчылары, сез әфәрин. Менә мини-футбол буенча беренчелекне Кудрак хан Аланы яулады. Аларны да котлыйбыз. Кудрак хан, сез әфәрин. Дуслар, алга таба барабыз. Яңалыклар шушыга бетте. Алга таба нинди яңа хәбәрләр булуын беләсегез килсә, без инде рәхәтләнеп Фаил абый уздырган сораштыргалауны карыйк бергә. Киттек. Эфирда сораштыргалау рубрикасы хабарын алып баручысы мен Фаил Баязитов. Кеттек. Сораштыргалыштарга. Ничек кайфлар аша? Яшәрсез, кайда йөрисез? Кайфлар бик яхшы, Аллага шөкер, сәләттә шул хәтле рәхәт. Монда рәхәт шуны бекей. Каяп киттегез бана? Сәхнәгә. Нау өйрәтәсеңме мине? Әлбәттә. Айда, киттек. Кайчан чыгара кирәк? Чыгачагыз, чыгачагыз. Давай. Камылы хәрәкәт. Нинди? Вау! Ну, Фаил. Или лучше. Айда, бал сиңа куям. Әзерләмичә менә монда балалар артында кабатлангансың. Бик шәп, бик шәп. Яхшы. Айда бергә җырлыйбыз тогда. Син шәп уйныйсың менә, 100 билет уйныйсың. Айда бу эмоция. Безнең инде Мәскәүдән килгән кунаклар сораштыргалау рубрикасында инде ниндидер махсус футболкалар ясыйлар. Смотрите. Все есть. Не, тяп-ляп не делайте. У нас у татар, Айма, принято в гости ходить с подарками, да. Так. И вы что-нибудь принесли нам? Мы к вам пришли не с пустыми руками. Обязательно в конце этого мастер-класса мы вручим вам подарок, оставим в память о Московском политехе, о нашем мастер-классе запечатанную футболку с логотипом с надписью «Селет», логотипом Московского политеха. Все, тогда мы зайдем к вам позже. Обязательно. A few moments later. Футболка уже готова. Здесь вот у нас логотип Московского политеха, а здесь дружба народов у нас Селет и Московский политех вместе. И вот хотим передать ее в дар вашему музею. Да ладно! Yok, to'xtag'iz. Bizda. Siz qo'yda o'shig'asiz to'yg'anmi? Qo'yda siz chobasiz bulay. To'xta. Kim bo'lib o'ynaysiz? Siz administrator oxiri saymi? Siz yig'laysiz, a? Ул Ya'ni o'qitlar sizga yami? Рәхмәт. Рәхмәт, алкышлар. Әйдәгез, Фаил абыйны алкышлыйк һәм барлык сәлкешләрне, әйдәманнарны, безнең устазларны алкышлыйк. Сәлам сезгә шулай ук барызга да. Һәм без дәвам итәбез, дуслар. Без исегезгә төшерәбез, безнең хәзер ВКонтактеда һәм YouTube каналында туры эфирлар бара, һәм сез анда комментарийлар яза аласыз. Һәм инде монда комментарийлар күп кенә җыелды. Ислам абый, сәлам, биләрдә кызумы дип сорыйлар. Әйе, чыннан да биләрдә кызу. Әйткәнемчә, беренче көннәрдә суграк иде, хәзер инде соңгы 2 көн бик тә кызу, кояш кыздыра биләрдә, Аллага шөкер. Шулай монда смайликлар, утлар. Ислам абый, Фәрхәт һәм Фәрхәтнең яңа чыгарылышын каян карап була. Анысын әйтә алмыйм, ләкин менә Җанлы Сәләтнең чыгарылышы, киләсе чыгарылышы Алла бирсә, икенче форум вакытында булачак. Күзәтеп торыгыз, Сәләт Official YouTube каналына, ВКонтакте һәм Telegram каналына язылырга онытмагыз. Шулай ук һәр көн рәхәтләнеп карыйбыз Җанлы Сәләт чыгарылышларын. Рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт, безнең яраткан тамашачыларыбыз. Шулай ук безнең YouTube каналында һәм ВКонтактеда безгә күбрәк комментарийлар языгыз. Вакыт калса, мин рәхәтләнеп аларны укырмын.
Достар, biz devam etamiz. Hem hazır bizning studiyamizda salatli qonaq paydo bo'ldi. Unda bo'lsa, salat ma'arif ham o'quv texnologiyalari o'zagi yetakchisi Dilara opa Yakubova. Aydak zani ona qarshi olaylik olqishlab. Dilara opa mında, Dilara opa selam. Selam İslamoviy. Kayf nishik? Shab! Aldagil, hey, munda rahat shuni bil. Hey, Hey. men Asıltaş yetakchisi bo'larak endi boshqacha ayta olmayman. Albatta, biz boribizning da munda xalarimiz oldagil. Amina forum, ayrishamna bu hunarlar bilar forum. Sening uchun nishik uza kelib ketadi bizga. Bik qiziq ham bik rahat. Umuman olib men bu yerlikni bik yaratam. Salatda ko'pdan. Nishanchi Nishanchi yil. So'ramayman endi. 94-yilda. 94-yilda. Shunga ko'ra munda qaytu, uyga qaytu kibik. Biz bilaga qaytamiz. Naqshulay. Ishi albatta. Hunarlar bilar forum. Hünərlər bilər forum. Balalarның şat yüzləri, onların ustazlarının şulay şat yüzləri, tığız hüquqi proqramları həm əlbəttə көңіллі kişilər. Sizə rəhmət. Ay rəhmət. Әмна o'quv programmasına qagılsaq neler bilen kızıklı bu yıl o'quv programması. Belki senin için, sen bit. Mənim üçün ul əlbəttə ustaz proyekti bilən məxsus proyekti bilən kızıqlı. İşitkenim var ustaz məxsus proyekti turunda. Yalnızmasam ikinci yıl işlep bara. Uzgan yılını şulay uq biz onu ütkərib qaradık. Big ışadı qatnaşçılarga özümüzgə. Qaysı forumlarda İkinci forumda Ardbilər forum. İcadbilər forumda iyi. Bu yıl indi iş smenada bulğa biz. Hünərlər, icad, həm Mediabilər forum. Mediabilər forum. Yani мен şol ustaz proyekti turunda, onun maksatları turunda söylep gitsen, belki kimdir elə anlamayınlar. Sol ustaz kim anda qatnaşa, belki. Şunda sıralarda bardır. Onda şol bolalarının yetakçiləri həm oxutuşları qatnaşa. Məsələn, bu birinci smenada bizning adımlardan oxutuşular, sələt sınıfları oxutuşuları, həm klub yetakçiləri şulay uq, həm bizning sələtli balalar bilən işləvşi ustazlar, həm şulay uq yetakçilər keldi. Həm onlar üçün indi şunday qızıqlı proqram buldurduk. Amina bugün bitindi 4-cü gün, ertəgə sonğu gün birər hazır feedback deyib aytaylarını barmı sana? Əlbəttə. Onlardan, oxutuşulardan, onlara ışığım o proyekti yoxmu? İndi belki təqdimlər onlardan var. Şundan etkəndə hər günü feedback alabız. Sıramasaq da özləri aytaylar. Bikin жылы qaytavaz kilə. Biz indi küp kine ekspertlar onlar yanına şakırdık. Məsələn, hətta Məskəvdən bizning yuqarı iqtisad məktəbindən qonağımız Konstantin Serёгин, ул məktəb bilən idarə etü laboratoriyasının yetakçisi. Onlar üçün şul məktəb modelləri turunda, həm mühit tuduru turunda leksiyalar berdi. Ondan yıl oxutuşu bəygisinin jingüşisi onlarga kelib ustaxana ötkərib jibərdi. Bugün bizning şulay uq İrodan qonaqlar keldi. Qiymətlər negizində oxutu boyunca şulay uq bizning sessiyalar uzda. Demək, ул professional үсеш bir яктан, ikinci яктан indi әзгенә ял итү дә бар. Алар өчен җәй бит. Җәй, мәсәлән, арт граффитидан ustaxana uzды. Шулай ук балаларның кутушылары ustazlarga da ustaxana ötkərələr. Məsələn, barelyeftan, birdwatching. Birdwatching? Nasıl birdwatching? Quşlarını күзәтү, quşlar белән танышу, сашы ясау, демәк, алар шулай ук энергия туплап та кайталар, һәм үзара сөйләшеп, танышып, ел нәтиҗәләрен ясап, киләсе елга планнар кырып, шундый безнең тыгыз программа. Тыгыз программа. Бик шәп мәйданчык минемчә, укытучылар өчен монда җыелып. Рәхмәт. Бик шәп проект. Һәм инде минем дә әйтәсе килә әле укытучылар, шул Адымнар мәктәбеннән килгән укытучылар. Бүген безнең кичке концерт, иҗади концерт, анда бит инде балалар чыгыш ясый.
укытучылар да бер номер әзерләделәр. Нинди әфәриннәр икән. Әйе, үзләре теләп, чыгыш әзерлиләр алар һәм шулай ук менә беренче кичне интеллектуаль турнирында алар да команда җыеп катнаштылар. Бик активлар, тагын да күбрәк катнашырга телиләр. Ярый, Диләр апа, без уңышлар гына телибез синең проектка, бәлкем киләсе ел ул барлык форумнарда булачактыр, тагын да үсәр, бик шәп, бик кирәкле проект дип әйтәсем килә. Рәхмәт бик зур һәм рәхмәт командабызга. Без инде зур команда белән эшлибез. Әфәрин Диләр апа һәм Диләр апаның остаз проектының барлык зур командасына әфәрин. Сез молодцы, сез искиткеч. Һәм Диләр апа менә бу алкышлап алыйк әле әлбәттә. Без монда бик күп Диләр апаны алкышлыйк, остаз проектын алкышлыйк һәм аралашу ахырында без бер кызыклы уен уйнап алыйк әле синең белән. Безгә инде икенче көн рәттән ясалма интеллект булыша бу уенны уйнарга. Беләсеңез, хәзер сәләт белән бәйле ниндидер сүз тезмәләр яки сүзләр, бәлкем ул аланнарның сөрәннәрен безгә һәм шулай татар халык мәкаләләрен бирдек без искусственный интеллектка. Аларны укып ниндидер рәсем ясады. Ну, ребус дип әйтик инде үзе. Син әйдә шул рәсемнәргә карап әйтергә тиеш, нинди ул сәләтнең сөрәне, ниндидер сүз тезмәсе. Әйдә бергә мин авыр булса булышам. Әйе, булышам. Бүген форумның 4нче көне әлбәттә авырдыр инде. Авырак, ләкин минемчә барысы да килеп чыга. Бу инде сәләт белән бәйле. Моны без көн сайын ишетәбез кичке чараларда. Алда гел, монда рәхәт, шуны бел. Нәкъ шулай алкышлар. Так, икенчесе киттек. Бу өченче форум белән бәйле дип әйтик инде, чөнки ул төп аланнар сменасы, төп аланнар форумы. Һәм ну бу аңлыйсың, бу ясалма интеллект бәлкем монда урактыр. Кара, сары, күбәләк. Монда төсе, сары, фонның төсе дип әйтик инде. Шәмәхә. Ләкин ул сөрәндә ул рус телендә әйтелә. Ул сөрән, әйеме? Әйе, ул сөрән. Мы лиловые, мы понтовые, рухият. Дөрес, лиловая, понтовая, рухият. Алкышлар. Һәм соңгы өченче бу инде безнең татар халык мәкаләнең берсе булачак. Аш булсын, бергә булсын түгел бу. Юк, бу сәләтнеке түгел, әйе, моны инде. Сәләтнеке түгел. Bütün татарлар белә. Бу ашау белән бәйле. Әйе, авырак нишләп башы юк бу кешенең. Башсыз калган. Башсыз калган. Мәкалә? Әйе, ул мәкалә, ул аның башы юк, димәк, авызы юк, димәк, ул менә аның ризыгы бар, ләкин ул ашый алмый. Башсыз, авызсыз ашый алмый. Кем ашый алмый? Кем? Шул? Кем ашый алмый, шул ашый. Кем эшләми, шул ашамый. Кем эшләми, шул ашамый. Дөрес, алкышлар. Кем эшләми, шул ашамый. Дөрес, алкышлар барысын да белдең. Әфәрин. Сиңа булыштым, рәхмәт. Әзгенә булыштым. Сиңа бик зур рәхмәт. Һәм инде хөрмәтле дуслар, Диләр апа Якубова безнең белән булды бу студияда, Җанлы сәләтнең икенче чыгарылышында. Без алга таба барабыз һәм әлбәттә дуслар, рәхмәт барып җитәргә тиешле тагын берәүләр безнең бар. Ул да булса безнең яраткан партнерларыбыз. Алар турында без әзгенә соңрак әйтербез. Һәм инде хәзер дуслар, без бер видео сәхифә карап китәбез. Диләр апа синең белән бергә һәм тамашачылар белән бергә. Әйе, карыйк аны. Карыйбыз, әйдәгез. Сәләт минем өчен ул мөхит, сәләт минем өчен ул дуслык, сәләт минем өчен ул дәрт. Сәләтнең гомумән балаларга йогынтысы бик зур, чөнки сәләт аларга шундый мөмкинчелекләр бирә, алар һәрберсе үзенең сәләтен дип әйтгәндә үзенең мөмкинчелекләрен ача ала. Сәләткә гомумән мин шундый ук көчле бердәм булырга киңәш итәр идем, шулай үзенең дәртен югалтмаска, үзенең үзенчелеген югалтмаска, башкаларга карамыйча үзенекен үстереп, үз ичендә көч туплап, һәм ул көчне, ул җылылыкны күбрәк кешегә күбрәк таратырга, өләшергә шундый киңәш.
өчен сәләт ныгысын, сәләтнең низамәтләре мәңгелек булсын, сәләтнең кыйбласы төгәл булсын, туры булсын. Кешеләр сәләтне үстерсен, ныгытсын, сәләтлеләр тагын да күбрәк булсын һәм мәхәббәт телим гомумән сәләткә, сәләттә булганнарга. Her yılını kelgen vaqtda мен үзем өчен ниндидер яңа кешеләр ачам, яңа дуслар ачам. Һәм шулай ук сәләт минем өчен ул әлбәттә ниндидер энергия. Менә көн саен сәхнәгә чыгасың, син балаларны күрәсең, аларның елмаюларын күрәсең, аларның йөзләрен күрәсең. Һәм шулай ук үзең тукланасың энергия белән. Монда бик рәхәт, мин рәхәтләнеп кайтам һәр ел саен монда. Должен сказать, что я застал здесь вот такую реальную живую жизнь. Очень много разных замотивированных людей, которые кто-то давно, кто-то недавно большой увлеченностью рассказывают о своих делах. И дети, которые, понятно, как вот в такой безопасной, комфортной среде, совсем погружены в какую-то свою внутреннюю жизнь. Это классно. Я понимаю, почему это место для такого количества людей служит точкой притяжения. Alkışlar dostlar, bik zor rəhmət. Şunday şəp icadi video alkışlar bizning yaratgan media үзәккә. Ярый, biz alğa таба барабыз. Әйткәнемчә, bizning яраткан партнерларыбызга бик зур рәхмәт әйтәсе килә һәм алар турында берничә сүз. Безнең партнерлар алдынгылар хәрәкәте Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәте. Шоян ТВ телеканалы, Яшьләр академиясе дипломатиясе, Татар радиосы Созвездие Йолдызлык фестивале, телеком операторы, Казан милли тикшеренү технология университеты, Алгоритмика мәктәбе, Мәскәү политехник университеты һәм Сәләт Стор кибеты. Тагын бер кат рәхмәт алкышлар безнең партнерларга. Шулай ук безнең ВКонтактеда һәм Ютубта күп кенә комментарийлар килә. Монда язалар җанлы сәләтне карарга әзер, бик шәп әзер булып торыгыз. Әле җәй дәвамында күп кенә яңа чыгарылышлар булачак. Нинди шәп биләрдә дип язалар, мин моның белән әлбәттә килешәм. Бик шәп биләрдә килегез барыгыз да монда сәләткә. Афәрин, сәлам ислам, сәлам сәлкешләр, сәлам сәләтчеләр дип яза безгә Әдиб Әлмир. Җәүдәт абый, сезгә дә җанлы сәләт студиясыннан сәләттән кайнар алкышлар һәм сәлам. Җәүдәт абый, исәнмесез? Ислам абый, Кояшлы Кырымнан сезгә зур сәламнар, безгә дә Кырымга зур сәламнар җиткерәбез һәм шулай ук Лилия Кадирова, мин Төркиядән кайнар сәламнарны юллыйм. Диңгез караны сезне диңгезне карамыйм ди, мин лучше YouTube'ны карыйм сезнең яңа чыгарылышларны. Рәхмәт Лилия, сиңа да сәлам Төркиягә зур сәлам. Рәхмәт. Достар, biz дәвам итәбез һәм хәзер киләсе рубрика ул да булса кирде чыкты сәхифәсе һәм безнең кунакта Илгиз абый Шәйхразиев каршы алыйк аны. Кирде чыкты сәхифәсе кирде безнең Шатырга, безнең студияга Илгиз абый алкышлык аны да. Илгиз абый, сәлам. Монда янына гына үтеп бара идем, кирип кенә чыгыйм әле дип сезнең янга кирдем. Случайно гына. Ярый, Илгиз абый, бик шат сине күрергә. Күптән күрешкән юк, хәтта без синең белән еш күрешәбез. Студияда чыгышлар ясаганлыкта, ләкин соңгы бер атна, бер ярым атна сине күргән юк. Син кайдыр бүтән җирдә чыгышлар ясап бирәсең, мин кайдыр бүтән җирдә чыгышлар ясап бирим. Очраштык. Ниһаять бүген безнең Сәләт җырының, Сәләт гимнының, Сәләт форум җырының премьерасы була. Премьерасы, без әле аны бергәләп монда башкарган юк, ләкин кешеләр инде аны ишетте һәм синең белән, безнең белән бергә җырлар дип уйлыйм. Ничек сиңа биләр? Син сагындыңмы? Сагындым биләрне. Ел сайын
монда канатланып киләм, шушы вайбны тойырга, шушы күңелле аурны тойырга, шушы балаларны яшьлек, балачакның бер төрле матур мизгелләрен күрергә киләм монда. Әйе. Һәм син бит инде сәләт белән без бит күп еллар монда җырлар язабыз. Сине менә таныйлармы башка җирдә? Син без Сабантуйда, Красноярскта булдык, син Екатеринбургта булдык, Мәскәүдә. Әлбәттә монда таныйлар. Тегендә баргач бармы? Син хәтерисеңме, узган елны без синең белән Шиләбедә чыгыш ясаганда, тегендә бер пышмакта бер 5-6 кыз бию ауның түгелә, ул вакытта бәлки теге бас-басны биюен биделәр. Ул бик шәп шундый бер хис, кайчан син еракта, ерак җирләрдә сәләт юнәлешенең кыйпылчыкларын күрәсең, кызларын, җегетләрен күрәсең, ул бик шәп. Мин килешәм синең. Һәр вакыт нинди шәһәрдә, Татарстан шәһәрләрендә инде ул вообще еш. Сәләт җырларын башкарган вакытта кимдер анда сәләт биюен. Син сразу күрәсең. Һәм бу безнең үзебезнең бер безнең бандадан икәнен аңлыйсың син. Всё, бу безнең инде безнекеләр, сәләт. Әйе. Һәм инде чыгышлар турында әйтәсез, менә күреп торам, син футболка Урал Music Nights дип язылган. Екатеринбург. Екатеринбургтан монда килдем дип әйтсәк тә була. Екатеринбургтан туп-тур монда килдем дип әйтсәк тә була. Әле Әлмәткә дә кирип чыктым, аннан Сезгә кирип чыктым. Тик бу туры юл булды, әйе. Екатеринбург ничек? Екатеринбург шәп. Безнең анда Yami Music безнең лейблының артистлары катнашты. Ул да булса Усал катнашты. Усал. Гауга катнашты. Гау. Юк, аналай килер. Әйе, Гауга, Джуна һәм Yami Music Band. Әйе, Эльвира Мифтахова, Yami Music Band җегетләре. Мин безнең һәрбер безнең айрым сәхнә булды. Безне инде узган елда кебек бер генә сәхнәдә безне җыймадылар. Татар музыкасы, татар көе, татар җырлары, татарча безнең гомумән безнең татар күңеле Екатеринбург шәһәреннән бөтен Россиягә татар телендә җырларны яңгыратты. Менә бик шәп булды ул. Бик шәп булды. Айрым алкышлар. Рәхмәт. Yami Music лейблы артистларына, Илгисеңа афәрин. Рәхмәт. Бик шәп һәм инде җырларга калганда без бит инде синең белән бу елның яңа җырын яздык. Аны ишеттеләр балалар. Әйдә берничә сүз әйтеп китик әле. Ничек туды менә бу елны бу җыр? Бу сорауны мин дә сиңа шулай сорый алам. Но әйдә бергәләп җавап бирәбез. Ничек туды бу җыр? Нинди тарихы аны? Без елдык студиядә гадәттәгечә. Гадәттәгечә без күрешәбез Ислам абый белән. Менә утырабыз да. Ну нәрсә? Милли китапханәдә. Ничегрәк булырга тиеш? Һәм без әлбәттә хыяллана башлыйбыз инде. Әйдә, мәсәлән, менә җәй, кояш, кешеләр, балалар, елмаюлар, сикерүләр, һәм без шуны күз алып синең белән ел сайын. Минем әйтәсе килә, без бит башта безнең шундый кагыйдә дип әйтик инде. Башта музыка без язабыз. Безнең музыка һәм мин хәтерлим шундый UK garage стилендәге стиль безгә бик ошады. Әйе, ансы. Һәм инде без язган вакытта башта Илгиз абый ул ничегрәк син җырлыйсың шундый тарабарский стилендә. Мин анда. Безнең барлык җырлар шулай башлана. Мин үземне Фредди Меркьюри кебек хис итә башлыйм, беләсезме? Татар телендә дә түгел, рус телендә дә түгел, инглиз телендә дә түгел, башкача үзебезнең тел. Үзебезнең тел. Аннарсын без аны яздырабыз да инде шушы. Зөләйха Камалова сүзләрен язырга булышты безгә. Мин әйтәсем килә, ел сайын безнең белән әле Зарина Павильданова була иде студияда. Аңа зур сәламнәр җиткерәбез. Ул да бу җыр язылганда безнең белән менталь рәвештә безнең белән булды. Тик без аңа сәламнәр генә бирәсе кала хәзер. Еракка диңгезләр аша сәламнәр. Менә шулай итеп язылды безнең җыр. Әйе, нәкъ шулай. Безнең инде әлбәттә әйтәсем килә, безнең әлбәттә җыр аша үзебезнең әйтергә теләгән сүзләрне һәм инде шулай ук безнең арада йөри торган яшьләрнең әйтергә теләгән сүзләрен безнең бер киңәш кебек булды бу җыр. Тап
бәхетіңне. Бу иң еш фраза җырда чырый торган. Әйдә җырлыйбыз ул җырны хәзер. Әйдә, җырлыйбыз. Минем әлбәттә һәр вакыт үзем белән менә барысы. Бу кичкенә уен булачак. Кичкенә генә. Әйдә төрле стильләрдә җырлыйбыз. Ритмнар төрле булачак. Әйдә булсын бер шундый хаос, туры бочка. Берсе драм and bass булсын, тизлектә. Берсе шундый хип-хоп, R&B, салмак. Һәм тагын dance hall. Һәм татар халык соңгысы булсын. Анысы акапелла булачак. Юк, мин хәзер әйдә. Әйдә башлыйбыз. Туры бочка. Хаос. Топ бәхетеңне, син топ бәхетеңне, күңелеңдә бар ул бары топ бәхетеңне, син топ бәхетеңне, күңелеңдә бар ул. Drum and bass. Топ бәхетеңне, син топ бәхетеңне, күңелеңдә бар ул бары топ бәхетеңне. Топ бәхетеңне, күңелеңдә бар ул. Һәм хип-хоп. Ага. Сау. Хәзер. Авыр дуслар, бу импровизация. Монда Илгиз абый. Топ бәхетеңне. Белмим. Әйдә топ бәхетеңне, күңелеңдә бар ул. Топ бәхетеңне. Топ. Миннән хип-хопер бик. Әйдә dance hall. Топ бәхетеңне. Топ бәхетеңне. Син топ бәхетеңне, күңелеңдә бар ул. Топ бәхетеңне, күңелеңдә бар ул. Топ бәхетеңне. Репетиция булмагач. Әфәрин! Илгиз абый, Шәйх Разиев. Бүген безнең белән бергә кунакта булды. Алкышлар. Рәхмәт! Алкышлар ишетелми! Алкышлар һәм комментарийларда языгыз, ошадымы сезгә һәм нинди стиль сезгә күбрәк ошады. Шуның белән Илгиз абый, кемгә сәламнәрне җиткерәсең иң ахырда? Сәламнәрне җиткерәм Бөтен Татарстан, бөтен дөнья. Әниемә, әтиемә, шушы форсаттан файдаланып. Кыскасы, барыгызга да күп итеп сәлам, бәхетле булыгыз, дуслар. Зинһар өчен. Әфәрин, Илгиз абый, бик зур рәхмәт сиңа. Бик кызыклы әңгәмә килеп чыкты әле бу. Һәм хәзер турыдан-туры эфирда безнең тагын бер җыр булачак. Һәм биредә сәләтле сәлкешебез һәм аның әйдәманы иҗади чыгыш ясый. Сезнең өчен Алмасхан аланыннан Алсу апа һәм Камил татарчага тәрҗемә ителгән кавер җыр башкара. Тыңлыйбызмы? Тыңлыйбыз. Әйдәгез бергә тыңлыйк, дуслар. Безнең уртак бер серебез, берсез дип яна йөрәгебез. Син моңсу булсаң күңел төшә, тик елмайсаң йөрәк еш тибә. Көннәр белән үзгәрә, без язган тарих мәңге яшә. Онытма бары син хәтерлә, сәләт ул гаилә. Һәм син бу гаиләдә мөһим кеше, бер була ул йөрәк тибеше. Бу мизгел гел яшәр күңелдә, сәләт ул гаилә. Һәр ел саен йөрәк монда тарта, кайта алмам башка дип куркыта. Тик сез бирәм йөрәккә кул куям, сезне мин онытмам. Сезне мин онытмам. Камил Каримов. Молодцы. Әфәрин! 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 Шуннан да әфәрин сезгә, егетләр, кызлар. Әфәрин безнең яраткан
тамашачыларыбызга бик зур рәхмәт безне караганыгыз өчен. Исегезгә төшерәм, җанлы сәләт турыдан-туры эфирны сез карыйсыз хәзер ВКонтактеда яки YouTube каналында. Без сезне бик яратабыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сәләткә бу шәп кенә проект өчен. Һәм инде без сезнең белән сау булашабыз. Безнең әле җәй дәвамында күп кенә чыгарылышлар булачак. Аларны сез башка форумнар узган вакытта күрерсез. Шуңа күрә язылыгыз сәләтнең төркемнәренә, Telegram каналына, ВКонтактега һәм әлбәттә YouTube каналына. Шуның белән безнең җанлы сәләт чыгарылышының икенче чыгарылышы тәмам. Рәхмәт. Күрешербез.